25 avul жерлегенде яңа елга әзерлекләр карап чыгылды һәм шушы 25 авыл җирлегендә 86 авыл керә. Бер җирлектә берничә авыл булганнар да күпесенең менә шушы һәрбер авылда диярлек бик оешкан төстә матур итеп яңа ел чараларын үткәрдегез. Яңа елларны, үзәк авылларны инде нигездә бизәдегез һәм менә шуларның барысы өчен дә сезгә зур рәхмәтләремне җиткерәм. Безнең беренче урын Киров авыл җирлеге 5000 сум күләмендә акчаларда бүләкләнә. Икенче урында Буш авыл җирлеге. Өченче урында Уразай авыл җирлеге. Икенче урын 4000, өченче урын 3000 сум күләмендә. Бик хезмәт кылган Бойсар белән Тук авыл җирлегенә шәхсән үземнән 1000 сум белән инде бүлеккә китәс килә, шулай 3нче урын. Бойсар. Яхшы әзерлекле җирлекләрне рәхмәт каты белән бүлеккә китәбез. Мәсәде авыл җирлеге, Әтәс, Кәскәй авыл җирлеге, Актамышбаш авыл җирлеге, Татсуксу авыл җирлеге, Тирәкәй авыл җирлеге, авыл җирлекләре катнашмый, аларга сумрак тапшырыла. Шәхси хуҗалыклар буенча безнең беренче урын Аскаровлар 5000 сум күләмендә бүләкләнә. Чыгып чыгып иде. Икенче урында бүләктән Ярал авыл җирлегеннән Фазлыевлар гаиләсе 4000 сум күләмендә. Һәм 3нче урында Татсуксу авыл җирлегеннән Әминовлар гаиләсе